Сәләви Гаишә. Нәрсә бу? Курыкма, батыр егет, мин бит сиңа тимим. Үзе сөйләшә, кара, нәрсә бу? Елан дими, аждаһамы? Әйе, мин аждаһа. Курыкма, батыр егет, усал түгел мин. Ярый, ни, шулай да булсын ди. Соң, син, сез дип әйтим, ничек шулай кешечә сөйләшергә өйрәндегез? Вообще, нәрсә соң син? Минме? Мин, әкиятләрдә генә очрый торган чибәр, мөлаем кыз. Чибәр кыз! Син, сез дип әйтим, үзегезне шулай чибәр дип саныйсызмы? Әйе, мин чыннан да бик чибәр. Во бу дает! Әллә ышанмыйсыңмы, батыр егет? Юк, ышануын ышанам, чибәрлегең йөзеңә чыккан инде. Ну, шуннан? Шуннанмы? Шуннан, мине чибәр красавицаны. Әй, монысын күрдек тә, ишеттек тә, әйдә, алда дальше. Мине, чибәр красавицаны, албастыга кияүгә чыкмаган өчен, убырлы карчык шушы аждаһага әйләндерде. И-и, нинди әкияттә укыдың моны, сеңлем? Юк, юк, бу әкият түгел, бу чын хак сүз. Хәзер мине беркем дә белми, туганнарым да танымыйлар. Шундый кобра булганга ирең ташлап киткәндер дә әле. Юк, юк, мин әле кияүдә булмадым. Мин ялгыз калдым! Үкермә әле, үкермә, елан җылавы гына җитмә, болай да баш каккан. Ну, ну, шуннан! Шуннанмы? Шуннан син миңа өйләнергә тиешсең. Сиңа өйләнергә? Кит, кирәгең юк, күземә күренмә, әнә Шүрәлеңә кияүгә чык. Юк, юк, мин аңа кияүгә чыкмыйм. Мин аны яратмыйм, ул бик ямьсез. Ә син матур инде. Ә мине яратыр идеңме? Әйе, сине яратам. Сиңа кияүгә чыгарга да риза булыр идем әле, бәлки. Ярый, рәхмәт инде. Бу дөньяда мине яратучы кеше дә бар икән бит әле. Кеше дә түгел, аждаһа. Аждаһаны шулай еланны җитәклим дә ЗАГСка шулай барабыз. Юк, җитәкләсәм, шуып төшә ул муеныма. Еланны урыйм да, шулай ЗАГСка барабыз. Сәләви Җилкуарыч дип сорыйлар мине. Сез шушы карачкыга өйләнергә ризамы? Бик риза дим, нишлисең инде. Ә сез пугало огородный, сөлек туташ Сәләвигә кияүгә чыгарга ризамы дип, пшш дим анысы. Кит, кит, күземә күренмә, кирәгең юк. Ник, әллә мине яратмыйсыңмы? Кайсы җиремне яратмыйсың, кайсы җирем ошамый сиңа? Ошыйсың, ошыйсың, бик ошыйсың. Соң ошагач өйлән миңа. Мин сиңа бик назлы хатын булырмын, керләреңне юармын, ашарга пешерермен. Әй, әй, керләреңне юармын дигән була бит. Әйт әле, урман карачкысы, нәрсәң белән? Кая синең кулың, аякларың, талияң, ниһаять, башың кая да күк. Өйләнсәң, барысы да булыр. Мин бик җылы, йомшак. Шома диген тагы. Сез башта барыгыз да шулай дисез. Карагыз әле, кадерле тамашачылар. Кайбер түземле, сабыр булып кылынган кызлар име, кияүгә чыгалар да кобрага әйләнәләр. Бу бит, бу бит киресенчә, кияүгә дә чыкмаган, уже аждаһа. Мин бит гел аждаһа булып тормам, мин бит чибәр мөлаем кызга да әйләнергә могу. И, чибәр кызга әйләнә алам дигән була бит. Маймыл булып тугансың, маймыл булып калырсың инде син. А! Мин чибәр кызга әйләнер өчен беләсеңме син нишләргә тиешсең? Ну, нишләргә тиеш? Тиреңне тынарга тиеш. Грубить итмә алай миңа. Эй, Аллам. Ну, нишләргә тиеш? Син мине кочаклап, суырып үбәргә тиеш. Сине үбәргә? Кит, сәнәк белән дөмектерим үзеңне, күземә күрен, корыле. Син мине суырып үпсәң, мин бик тиз мөлаем чибәр кызга әйләнәчәкмен. Безнең дачабыз да булыр, квартирабыз да булыр, машинабыз да булачак. Безнең кечкенә балаларыбыз да йөгереп йөриячәк. Балаларыбыз йөгереп йөриячәк, кәлтә еланнары. Карагыз әле, кадерле тамашачылар. Әгәр дә имә мин бу карачкыны үпсәм, Бу убырлы карчык чыннан да чибәр хатынга әйләнсә һәм мин аңа өйләнсәм, бер уйлап караганда, мин бит күпме, күпме проблемаларны берьюлы хәл итәм. Хатынлы булам, шул ук вакытта керләремне юучы, ашарга пешерүче, булачак балаларымны караучы булыр. Әй, рәхәт тормыш башлар әгәр дә өйләнсәм, ә? Хатынны имәм, ишәк кебек эшләтер идем, ә үзем, үзем уңга-сулга гулять, изменять итәр идем. Ә ул, ул миңа беркайчан да хыянәт итмәс. Соң бу мондый кыяфәткә кем күз төшерсен инде? Аннары әле, әгәр дә моны ияртеп име, урамга чыксам, урамда моны күргәч бер кеше калмас иде. Кибеткә бергә керсәк, хәтта сатучы да кибеттән чыгып качар иде. Начальнигым янына бергә барсак, начальник моны күргәч, ай дияр иде. Сәләвичел кара, сиңа ни кирәк? Өч бүлмәле квартирамы, чиратсыз отпускмы, пожалуйста, ал, тик маймылыңны гына алып кит, дияр иде. Карагыз әле, дуслар, әллә үбимме? Бәлки минем бәхетем шулдыр. Карагыз әле, әйтегез әле, үбимме, юкмы? Шулай дисезме? Ә агулы булып чагып алса, әгәр дә ул гадюка. Мәләби, ничек үбимме соң? Карагыз әле, мин Шулай дисезме? Мин ир-ат, ир-атлардан сорасым килә, мужиклардан. Сезнең дә яме өегездә бәлки менә шундый кобра хатыныгыз бардыр. Кем белсә, шул сез беләсез. Әйтегез, үбимме, юкмы? Кирәкми ди берсе. Мәләби үбимме соң? Үбимме? Үб әйдә, үб, байлыгы уртак булыр. Ой. Ярар. Ни була, шул булыр, үбеп карыйм. Аллага. Ой. Хәзер, хәзер, подготовлюсь. Бер 100 грамм җибәр башта. Кил, өрәк, үбәм. Кабыгын яшереп куй. Күрдегезме, дуслар, алданмадым бит. Шулай, шулай ул. Әгәр дә без име, без, егетләр, теләсәк, теләсә нинди аждаһаны, убырлы карчыкны тыңлаучан, сабыр хатынга яхшы кеше әйләндерә алабыз. Кил әле монда! Нәрсә сайрап торасың? Хәзер мин синнән кеше ясаячакмын. Уклавым кайда әле минем?